Өфілі World Skills һөнәри осталык бәйгеһенең коткару эшләре компетенцияһы буенча чемпионат бара. Республика этабында район калалардан 10 команда катнаша. Улар өчен экстремаль хәлдәрдә кеше гомерләрен коткару, тәүге медицина ярдәме күрһәтү, янгын һүндерү кебек һынаулар каралган. Ярышта катнашучылар менән хәбәрсебез Гөлназ Хайбуллина сорашты. World Skills чемпионатында катнашучы командалар сиратлап лабиринт дип аталган этапты үтә. Сценарий буенча күп катлы йортта шартлау булган. Тиз арала плита астында калган кешене коткарырга кирәк. Ярышта катнашучылар шуышып дигәндә 25 метр араны үтә. Юлда каршылыктар, ябык ишектәр, арматура, агас өемдәре. Вакыт та сикле. Коткару эшләре компетенцияһы буенча хәвефсезлек кагыйдәләре үтәлешен федераль белгечләр күзәтә. 25 минут вакыт бирелә вис эшләп бетергә. Анда аварийно-спасательный инструментлар менән, ручной ножовкалар менән эшләргә кирәк. Бер өйдә пожар булса, газдан хлопок может крыша обвалиться, потолок. Бул белем кирәк булырга мөмкин. Без шундый атмосфера создавать монда, чтобы булар шуңа әзерләнделәр. Ничек мотор әйбәт плитаны закутарыга, зафиксировать, ничек тимерләрне кисәргә, игътибар итәргә кирәк, профессиональ качестволарга инде шул командный эш булырга тиеш. Халыкара чемпионаттың төбәк этабына 10 команда сакырылган. Өфүнән тыш Белорет, Иглин райондарынан да катнашучылар бар. Уларның күбеһе мәктәп укучылары, урта махсус уку йортлары студентлары. Бәйге талаптары буенча 14, 16 һәм 16-22 яшьлектәр аерым көсөн аша. Экстремаль гадәттән тыш хәлләрдә физик әзерлектәрен күрһәтәләр. Ярышта авария эҙемтәләрен бетерү буенча этап та каралган. Каты ярәхәтләнгән водитель менән пассажирды хәвефсез урынга сыгару талап ителә. Бында һәрбер секунд исәптә. Шуңа күрә яшь коткаручыларның машина ишекләрен дөрес итеп асып, кешеләргә беренче ярдәм күрһәтү осталыгы баһалана. Ярыш 2 көнгә исәпләнгән. Каяга үрмәләү, каршылыктар хәзатын үтү, янгын һүндерү кебек дисциплиналар булды. Шулай ук һава аша сыгу кулайламаһы этабы ла оештырылды. Катнашучылар альпинист кәрәк ярактары ярдәмендә 2 агас араһын үтте. Сценарий буенча аста елга ага. Ул бик тәрән. Төрле туристик слетларда, походтарда булган үсмерләр был һынауды тиз һәм уңышлы башкарды. Көчле булырга кирәк, спортивный булырга кирәк. Команда белән эшләргә кирәк. Без World Skills'та беренче тапкыр участвуем, Иглиннан килдек. Көн һәйин тренировка булды, әзерләндек. Коткару эшләре компетенцияһы буенча ярыштар тәүге тапкыр оештырыла. Еңүче команда Башкортстан данын ил кимәлендә яклаячак. Төбәктән гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты җитәкчелеге яшь буынга зур өметләр баглай. Халыкара чемпионатка барырга максат куябыз. Бу ярыштар яшьләр арасында безнең коткаручы профессиясына мәхәббәт тудырырга, аларны да бу профессияга үзләрен багышларга сакыра дип уйлыйбыз. Коткаручы һөнәре бик яуаплы. Янгын һүндерүче, водолаз, слесарь, медицина хезмәткәре гомумән күп яклы белгес булырга кирәк. Ошондай ярышлар аша мәктәп эскәмияһеннән үк югары профессиональ кадрдар әзерләү бурысы куелган. Гөлназ Хайбуллина, Виктор Меренков, Яңалыктар, Өфе.